Легендар Элдермештен Элмендер Камал театры сәхнәсенә кайта. Бұл біздің спектакль символ. Татар халқының яшау шығанағы, яшау үміті. Чагыштыра чакларын да аңлыйбыз. Марселяга артынан кабатларга кыен икәнен дә шулай ук без Марселягның спектаклен кабатлап куя алмавыбызны да алай дөрес булмавын. Ләкин бу пьесаны булай куелмыйча яткыру дөрес түгел минемчә. Раул Шәрәфов миңа хәйр фатихасын бирде. Ул миңа күптән түгел сәгатен бүләк иткән, 2 сәгатен. Шул әҗәлне уйнарга булгандыр, инде хәерлегә булсын дигән, менә шул әҗәлгә булган. Мин бик шат ул рольне син уйнаганга дип әйтте. Шуңа күрә минем күңелем тыныч. Бу бит безнең шәхесләребез уйнаган спектакль. Шәүкәт абыйлар, Нәҗибә апалар, Ирек Бахмановлар, дулкынлану хисләре миндә ташып чыга. Ни өчен дигәндә, аларның дәвамы булып бара алырбыз микән без? Тамашачыга шушы җылылыкны без бирә алырбыз микән? Ирек абый инде ул йомшак. Мин барбер нәрсә әйтсәң дә әтисенә әзрәк каршырак килә торганрак малайын иттереп ачтым, аның ниен образын ачарга тырыштым. Мин үзем ул спектакльдә уйнадым, берничә 3-4 ел микән инде. Шуңа күрә аларның бөтен интонацияләре, бөтен уйнаулары, алар теге ничектер якын булып, алы яратып, алар күңелгә сеңгән. Барбер ул ничектер шулай шуның сыманрак була инде. Мин бу бабайга киләм, чтоб ашауга либо конфетле, бал ашауга, алма савын. Беренчедән Туфан абый, име. Аннары Илгиз Зәйниевның иң шундый чоры, беренчедә бер яктан ул яшь, икенче яктан тәҗрибә туплаган җегет. Аннары Рамил, аны Марсель Сәлимҗанов әйтә иде, менә бит безнең киләчәк Шәүкәт Биктимиров бөтен нәрсә менә монда звезды сошли дип әйтәләр, бөтен нәрсә монда туры килгән. Бу менә спектакльне балачак алып кайткан кебек, чөнки мин моны электән карый идем телевизордан. Һәм миңа әле ошый Рамил Тухватуллин белән Олег Дадаев Фазылҗановның тандемы. Үзебезнеке. Үзебезнекеләр якташлар. Әлбәттә чагыштырып карадым, әлбәттә теге спектакль яхшы һәм әлбәттә бу спектакль бүтәнчә булырга тиеш. Яңа нинди бер кырларын ашырга тиеш иде һәм ул шулай да булды. Просто великолепно. Молодцы. И исполнение, и содержание. От души шло. Спектакльгә бераз куркыбрак килгән идем. Чөнки минем күңелемдә күп тапкырлар караган Шәүкәт абый Биктимировлар, Раул Шәрәфиевлар роле саклана һәм сөенәм. Минем әлеге куркуларым, шикләнүләрем юкка булган. Бу спектакль безне нәрсә өйрәтә? Әлбәттә, безнең тормышыбыз шикле. Тормышны яратып яшәү иң мөһиме. Минем бабам да тормышны озынын сорап яшәде һәм бу безгә шундый үрнәк. Мин үскәч Әлмәндәр бабай кебек булам ала бирсәм. Шундый хисләр белән актер составлары, режиссерлар барысы да спектакль гомумән ошады. Рәхмәт сезгә. Камал, рәхмәт сезгә бик зур.